Бүйік Бұлғарының бұл дүнияларға таралған тілдерден үзілмеген, үзәгіннен үгіткен тарихы белгілі де белгісіз де, ирақ та, яқын да кібік. Оның құш алмаслық зур дәулеті білемелерінде бик көп мың еллар әлі көк түрліден түрлі қауымларының ешауы мәғлум. Әмі Идел йұртыбызда күншығыш Европада біріншілерден болып донлықлы Бұлғар дәулетінің ұйышуы біздің эраның 7-ші ғасырына қарай. Бүйік Бұлғар патшалығы кішілік тарихына өзінің иқтисады, мәдәни, сәнғәти яқтан күшілі бірдәм үзәкләштірілген дәулет боларак кіріп қалды. Оның территориясы бұрынғы хәрәбәләр сақланып қалған Татарстан белән генә шикләнмей. Донлықлы мәркәзләр, йөздәгән қалалар, салаларының бүгінгі Башқұртстан, Пермь крайы, Пенза өлкәсе, Шуаш республикасы, Самара кеңлекләрендә урнашқан булуы да тарихшыларға мәгълүм. Самара шәһәреннән Идел буйлап китсәң, 50 чакрым ераклыкта Ширяево дигән бер зур рус авылына тап буласың. Жигуле таулары камауында урнашкан бу авылның матурлыгыннан хисләнеп, кайчандыр Илья Репин дә үзенең донлыклы Идел бурлаклары картинасын иҗат иткән диле. Әмма Ширяевның борынгы тарихына татар халкының тирән эзләре дә барып тоташа. Тарихчылар аслауынша нәқ менә бу жерлектә Идел буйы болғарларының күньяқ билемәләре урнашқан булған. Болғарның бірінші ханы Болғар дәулетіне негіз салушы, бірінші дәулетшілікні болдырушы Қытырақ, яғни Қыдырақ, Күдіре хан 7-ші ғасырда оқ Кавказ алды тересіндегі күньяқ түбәкләрдән күнбатышқа таба көшініп, бүгінгі Самара өлкәсіне кіреген билемәләрде тәуге Болғар дәулетін негізлей. Во всех источниках, во всех учениях наших ученых, историков, кругом Волжская Болгария, южной границы, показана как раз вот на Самарской Луке, Самарская область. Поэтому не вся Самарская область входила, конечно, а вот часть вот эта вот, она входила в Болгарию. Какие-то вот исторические раскопки здесь были сделаны или нет? А здесь у нас есть Муромский городок, 12 километров отсюда. Это крупнейший город Волжской Болгарии, один из крупнейших городов, который южную границу как бы он и обозначает здесь. И что там находят? Вот. Там находят и кварталы и иностранных, иноземных, из арабского халифата, арабов и других кварталы, их жилье, быт. Много чего находят, но еще раскопки не вошли в свой, как говорится, такой... Активную фазу? В активную фазу, да. Порядка только 2% раскопали, и то столько новостей. Вот, поэтому сейчас вот я думаю, что... Вы думаете, что у этой территории вообще есть перспектива, да? В историческом плане, конечно. В историческом плане. Обязательно. Я думаю, что раскопки и Муромского городка, раскопки этих окрестностей даже во многом прольют свет на многие вещи и дадут очень много для науки. Вот для примера, вот недавно мы здесь купили землю, 2 гектара, чуть копнули артефакты, вышло булгаро-венгерской деревни. 100 метров проходим, дальше копаем, там то же самое. То есть везде весь берег был заселен, густо населенное было, потому что здесь очень ландшафт хороший. Здесь леса граничат со степью, здесь и пасти, пожалуйста, и лесные дела. Поэтому здесь народ обитал в то время. Ну и, естественно, около крупных городов всегда их обслуживать надо, города. Население много жило. Тоныш булыгыз Самара өлкәсенең Болғар мирасы дип исемләнгән шәхси фонд җитәкчесе Гөмәр Мулланур улы Батыршын үзенең белеме буенча галим тарихчы да, археолог та, түбәкче дә, әдәбиятче дә, телче галим дә түгел. Самара өлкәсендә генә түгел, гомумән Россия күләмендә шактый билгеле булган эшмәкәр ул. Әмма аның татарның бөек тарихы белән кызыксынуы, бала чактан ук килә, күңелендә йөрткән татлы хыяллар дөреслеккә омтылу, хаклык эзләү белән бәйле гомерлек вождан эше ул. Интерес пришел еще от бабушек, от дедушек в свое время. У меня одна из бабушек была заучем в школе, а другая просто сохраняла какие-то там мне записи были и на арабском от стариков. Это она. Вообще, говорит, без булгарлар, говорит, 3-10, вот так как не осталось в голове. В 90-х годах уже, когда взрослым стал интересоваться, думаю, почему это такое белое пятно в истории нас и в школе не учат, и так далее, так далее. Ездили мы и в Иран по музеям, благодаря, получилось так, по хорошему знакомству нас пускали во все музеи, в архивы,
много оттуда снимков привезли, поделились и в Татарстане с людьми. Шерсть моя, солнечный белый свет, тело мое гибкое и быстрое, словно вода. Ласков я, как ветер мая для друзей моих, но враги земель Булгар пусть боятся когтей и зубов моих. 2023 жылда Ғүмер Батыршын Ширяево ауылының зур бір қолқылығында бірінші бұлғар қанына Құтырақ қанға өз оқшасына хейкел тұрғызы. Бұлғар дәулетінің күн яқ білемәләрі деген тарихи мәдәни комплекс болдыра. Бүгін бұ істәлікілі орынға түрліден түрлі түбәклерден туристлар оғыла. Қызықсыны зор, ғажап әйбірлер бет, көбісі үшін мұңаршы көрінмәген, ішітілмәген, білінмәген, әмі ғасырлар шыңғылынан нендедір мұғ жиза білән қойнап шыққан олуқ тарих бет бұ. Южный границ Волжской Булгарии был построен в 8-10 году. Он здесь существовал, то есть один стоял, а вот с принятием, вернее, с объявлением года 1000 лет принятия ислама в Волжской Булгарии, уже неудобно было вот этот памятник, посвященный вот этому событию, поставить просто так. Ну, здесь как бы была земля, трава. И мы решили полностью эту площадку сделать, информацию, информационные щиты поставить и так далее. Потом в конце вот уже Хану-Катрагу поставили, чтобы было понятно. И вот здесь приходят экскурсии, как бы это, вот, благодаря вот у нас... Сам фонд, допустим, мое участие и участие моего там, приятеля одного другого. То есть это все частные вложения? Да, частные вложения. Тарих дәлелле булса да, үз хаклыгыңа күпме генә ышанма, акылыңны кешегә сатып булмас шул. Су туктар, токтоклар туктамаз диләр. Котырак хан тирәсендәге буш сүзләр йөрмәсе бер авыздан икенче авызга күшә-күшә ишленең мең хатасын тудырды. Имеш мондый хан тарихта бөтенләй булмаган, имеш Самарада да бөек Болгар дәүләтенең эзләре юк. Шуңа күрә дә Ширяево ауылындагы Котырак хан һәйкәленә мәгълүмәти такта урнаштыру эше һаман да үз урыныннан кузгалмый. Самара өлкәсе җитәкчелегеннән бу адымга рәсми рөхсәт алу Ғүмер әфәндегә Каф тауларына барып кайтуга тиң булды инде. История. То есть табличку пока не можете поставить? Да, пока табличку не можем, но я думаю... Но ведь это наша всеобщая история, не так ли? Общая история. То есть, когда начинают делить истории, там, татары вот, сделали историческую площадку, я всегда на это отвечаю, что это не татары, не татарам, а это наша Россия, это история нашей России, история мира всего. Это вот источка, частичка большой-большой истории. И надо только гордиться этим. Татары, чувашин, ты русский или кто. Это наша история. Волжская Булгария и Золотая Орда – это основа нашего российского государства. Я думаю, все это москвенные кругом это понимают. Но вот среди... В серединке, скажем так, народа немножечко есть вот такое. Хәйер, узак еллар буе татарлар сибелеп яшәгән төрле өлкәләрдә бай тарихыбызны өйрәнү нишектер кирәксез бер эш булып саналды. Бу өлкәдә эшләүче галимнәребезнең хезмәтенә дә тиешле игътибар бирелмәде. Тора-бара бу караш хәтта нашар бер шаблонга әверелде. 70 елга сузылган совет дәверендә үткән чорлардан аерыла алмаган галимнәребезне орышып-орышып йөрдек тә бүген менә нәрсә аңладык. Тарихыбызга кагылышлы күп кенә сорауларга әле дә җавап бирә алмыйбыз шул. Югалган малга ие табыла дигәндәй, бәяли белмәгән шул бай тарихыбызны хәзер башка халыклар үзләренчә тарткалы йолып калый башладылар. Бүген Идел буйларында күп гасырларга сузылган бөек тарихыбызны кем сөйләр дә, кем җырга кушып көйләр, кем өйрәтер? Тау башыннан нәрсә күреп була? Тауның ышын гына шул. Тау итәгендәге нигез айрым ашык күренсә дә, һәр кемнең бит үз исәбе, дөньясы шул. Шуңа күрә дә кешелек тарихында уйлып калган бар истәлекләрне киләчәк буынга барыбер кемдер җиткезергә тиеш. Вот Бегин хотел представить фильм о Волжской Булгарии. Идел буйларында бөек Болгар дәүләтенең ойышу тарихы һәм бу тарихның биредә яшәүче халыкларының тормышына, көн күрешенә, үткәненә, бүгенгесенә, хәтта киләчәгенә йогынтысы турындагы нәкъ менә балалар өчен иҗат ителгән бу документаль фильм
Самар өлкәсенең һәр мәктәбендә дә күрсәтелергә мөмкин, ди Гөмәр әфәнде. Чөнки бу тарихи материалны шәһәр мәгариф идарәсенең хәтта рәсми сайтына да үз дигәнендә ныктыручы татарлар урнаштыра алган. Төбәк мәгариф өлкәсенә үз өлешен кертә барган эшмәкәр елда мәктәпләр арасында тарихи викториналар уздырып, җиңүчеләрне Котрак хан калкулыгында бәяли. Идел буе халыкларының шул исәптән татарларының бу территориядә тарихи урыннары турында дәлилле, халыкчан, балалар өчен җиңел, кызыклы, аңлаешлы материал бүгенге көндә яхшы тарала һәм күп карала икән. На сегодняшний день в программе Самарской области есть раздел краеведения. Вот, и в данном учебнике, в данном курсе преподается как раз информация о Волжской Булгарии. Есть целая глава, вот, посвященная Волжской Булгарии. И там уже был размещен один наш маленький фильм о Муромском городке. А сегодня большой такой красочный мультипликационный фильм «Времена Волжской Булгарии». Количество скачиваний. Как-то следите за этим? Сколько людей уже смогли посмотреть? Мы не смотрим за количеством, но у нас есть просмотры. Это достаточно большая широкая масса. Больше 10 тысяч человек уже посмотрели данный фильм. Вот, но мы рассчитываем на больший охват. Гузель, ну этот фильм мог бы быть интересен и другим областям, так? Ведь те, которые другим регионам, другим республикам, которые как раз и входят в нашу вот эту поволжскую зону. Да, мы сейчас ведем работу, активную работу с общественными организациями, с министерствами образования, со школами и с другими людьми, чтобы показать, рассказать о нашем фильме. И чтобы люди знали нашу историю. Тарихи белемнәрнең халыкның милли хисләрен үзаңын уятуда әһәмияте бармы? Хиш шөбһәсез бар. Тарихи мирас киләчәк буын сабак алырдай сайыкмас чыганак бит ул. Бүгенге көндә Самара өлкәсе Россиянең татарлар күпләп яши торган җирләр. Самараның үзендә генә дә 40 меңгә якын милләттәшебез яши. Төбәкнең Камышлы, Пахвистево, Кләүле һәм башка районнарында хәзер 130 меңләп татар бар. Гомумән аларның саны руслардан кала икенче урында бит. Һәм гүзәл табигатьле бу якларда милләттәшләребез ныклап тамыр җәйгәннәр, зур-зур салалар төзегәннәр һәм бүгенге көндә дә тулы хокуклы җирле халык булып яшәргә лаеклы. Булгар мирасы ул инде ничә ел, ничә меллар, инде ничә унар еллар, ничә 20-40, 30-40 еллар дип инде әйтә була, шул белән шөгыльләнә, тарихны күтәрергә булгар тарихын инде безнең халыкны шул тарихны белеп яшәргә, шуны хөрмәтләргә, шуны инде Татарстан белән бергә алга итәргә. Инде булган рус халгына да безнең Самарда яшәгән халыкка шул тарихны күрсәтергә китаплар да чыгардылар. Нинди төрле статьялар да языла инде, әтим, шул миңа калса инде. Ә менә булар белән эшләү, фильмнар төшерү, китаплар язу, китаплар бастыру өчен сез ничек бәяләр идегез? Аның файдасын, аның кирәклеген? Ул инде бик кирәкле эш. Бигрәк тә әле безнең вакыт кайчан күп китаплар Татарстан турында, күп китаплар Волжской Булгарии турында чыга. Аның безнең төп максатыбыз инде балаларга балаларга кызык балаларны кызыксындыру, аннан алар да аны рәнеп, аны үз балаларына бирсеннәр иде. Самараның Зубчаниновка бистәсендә дә 500-ләп татар гаиләсе бар. Электән элек бу район Самараның иң хәтәр җирләренең берсе булып саналган. Шигәннәр бистәсе була. Әмма Зубчаниновкада татар мәчете салынгач, хәлләр күзгә күренер дәрәҗәдә уңай якка үзгәрә башлый. Бу мөхитне бит тулысынча татар дип әйтеп булмый. Ялгышасыз. Бу 90-нчы елларда иң криминальный район Самара шушы. Монда кеше кергә куркадыр. Монда кергән кеше исәндә чыкмаска мөмкин. Әле менә былтыр гына менә монда бер кешене атып үтереп киттеләр. Монда иң чигәннәр тулган район иде бу. Әйе. Хәзер инде кибет ачтык менә монда бәләкәйне генә. Кибетчеләр татар кызлары безнең
яш кызларга айттык. Кирип татарча сөздөмө сүйлөшкөн кишилерине айттык, сиз кайдан Зубчиневка бистесинден болса, жазып коюңуз. 500 лап киши жидик. 500 семья мында яши татар семьясы. Сиз өзүңүз статистика топлагансыз. Өзүбүз жидик статистиканы. Эй, өзүбүз жидик кибичлерге коштук да, бизде списокусу бар. И ошондо получилось 500 семья. Ол 500 семьянын мен жүзүсүндө гана илеринде болдум. Никахка чакыралар, исем кошорго чакыралар. Калганнары әле диннен ерак, аларны біз кибитке кірген ашағына білеміз, кибитке кіріп шыққанлар енді, нәрседер сағынып, ашағанлар татар азықлары, ризықлары. Но білеміз мұнда шушылай. Мәхәбәт мәшет, бұлғар яңарышы деген есімі біләнік, мұнда ешәуші татарларының ерак асырларға барып тұташыққан ұлық тарихы турында бәйян ите. Бұ дин йұрты да иғанәшілер ердәмі білән түзілген бола. Ниндеген әзаманалар келмәсін, милләтнің хәлін, тілін, динін, ғырыфын, язмыш шын киләшәген халық мәнфәғәтләрен кайғыртуда милли пәрвәр әйдәманнар бар көшләрен қойып эшлиләр. Мәшеткә кем килә күбесенчә? Мәшеткә бит инде татарда шушындый нәрсә бар иде. Мәшет бит ул дом престарелых дип уйлыйлар и советлар сай. 80-90-нчы елларда татарда шундый картлар йортыймыш бу. Картайгач кына мәшеткә йөрү дигән. Менә хәзер инде ул стереотип сынды, Аллага шөкер. Хәзер мәчеткә шыгырым яшьләр йөри, картларны санап кына шулай фелдәп кенә, хәдерләп кенә тотабыз инде. Шундыйлар картлар гына калды бездә. Менә сез әйттегез, менә монда бер бәхетлесе татарча вага сөйләячәк дип. Татарча вага сөйләргә насыйп булдымы соң үзегезгә? Аудитория бит инде татар кешеләре генә түгел. Татарча сөйләсәм алар аңламыйлар. Менә шушындый Саратовтан Фаил дустым Җавамигул Кәлим шәрхе дигән китапны китереп бирде. Менә хәзер без инде аның уртасына җиттек. Менә күрәсезме уртасы? Әйе. Әйе. 261-нче сәхифәсендә. Бу чиста татар телендә язган. Гарәпчә хәдисне китерә, аннары татарча бик рәхәтләнеп тыңлап утыралар. Иске татар теле булгачтан бабайлар да күп сүзләрне онытканнар. Аларга да менә бу сүзне беләсезме? Иске төшмәде. Менә бу бит сүз шушы була. Аннары соң булар да әйтәләр. Казагы да, үзбәге дә, кыргызы да, Азербайҗан да. Без моны укыганда аңлап утырабыз сезне, хәзрәт. Безгә рәхәт. Әйе. Шуңа күрә алхамдулла насип булды. Аннары соң урысча тәрҗемәсен дә биреп алам. Җиңел, шушылай бик ансат булды, Аллага шөкер. Карагыз әле, менә бу милләтнең язмышына, милләтнең диненә, теленә шундый зур өлеш керткән һәм бу мәчетне төзегән кешене, әйме, кеше, менә бу бит инде аның өчен зур теге саваптыр инде, әйме? Беләсезме, монда бит инде бөтен кеше генә яхшы булып бетми. Әгәр бөтенесе дә яхшы булса, дөнья кызык та булмас иде, әйме? Начары белән шунда катнаша, аннар яхшысы начар булып китә, начары яхшы булып китә. Менә монда аят яздырдым. Иннама яамуру мәсаҗидаллаһи мән аамана биллаһи вәл йаумил ахир дип язган. Дөрестектә мәчетләрне салалар Аллаһка ышанган кешеләр һәм ахирәт көненә ышанган кешеләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә безне абрусиле дип әйтергә бик иртә әле, чөнки монда сөйләшәбез бүтән милләтләр белән дә әйтәләр. Менә шул милләт ул воинственный. Менә шул милләт алар туҗарлар. Ә татарлар турында нәрсә әйтәсез дип әйткәч, алар мәчет салучы милләт дип әйтәләр бөтен җирдә безнең халыкны. Бу шомлы заманнарга да намусыңның зурлыгы, фикереңнең киреклеге, тәҗрибәңнең киңлеге кирәктер. Самара татарларының үз химаячеләре элек тә булган диләр. Бүген дә алар тернәкләнеп киләләр, үсәләр, җитлегәләр. Һәр яңа төзелеш, яңа иганәшеләрне төрки. Самарадагы бу тарихи мәчет 1891 елда Сембер фабриканты Тимер Булат Акчурин акчасына төзелгән була. 1902 елдан мәчетнең имамы Мөхәммәт Фатих хәзрәт Муртаза була. Бирдә үк популяр иктисад журналы да басылып чыккан була. 1930 еллар башында мәчет ябыла, бина балалар йортына әверелә, аннары анда күп еллар дәвамында балалар бакчасы урнашкан була. 2003 елда гына мәчет бинасы мөселманнарга кайтарыла һәм аны торгызу процессы башлана. Конечно, первое время было тяжело разбудить, как бы, знаете, бизнесменов. Очень тяжело, как бы, когда строительство идет,
объяснить, ну, это надо вот как-то вот его зацепить, угу. чтобы он... В душу надо да, залезть. Да, залезть. Угу. Чтобы он как бы расстался с деньгами, с улыбкой, понимаете? Поэтому здесь, конечно, вот это можно сказать, здесь вот эту мечеть строили всем миром, можно так сказать, да? Здесь и участвовали бабушки, и дедушки с деревень, садакалы арендовали, свои пенсии отдавали. Тарихи объектны сафқа бастыру іші бірнеше йылға созыла. Мәшет түзірішінде түрліден-түрлі ұйышмалар, хәйрешілер, ғади халық зур активлы көрсеткен бола екен. Бүгін гүмбәзлі екі қатлы бина, 38 метрлі манара Самара шәһәрінің көркі еме болған, көзлеріні қуандырған, тирә-яқны бизеп тұрған құрылма ғына түгіл. Bu meşitte halkımızın şal tarihi de, şatlığı da, hasreti de, ruhi, medeni, gilmi baylığı da toplanğan bit. Цель была восстановить не только здание, наверное, мечети, но и восстановить некую историческую справедливость. Ведь в мечети была огромная библиотека, да? То есть это просто вот кладезь знаний, можно сказать. Да, да. Из хранилища будем выносить книги, которые отреставрированы. Вот они, я могу их продемонстрировать. Тоже по крупицам собирали, да, да по деревням? По крупицам собирали, это в деревнях, это вот уже отреставрированная рукопись, да? Вот я ее вверх ногами держу, вот. Это вот, можно сказать, это комментарий на арабском Мухтамасар Кудари. Вот, по ханафитскому масхабу, это где-то 19 век, начало 19 века. Вот это вот книга, которая отреставрирована, почищена она, вот видите. Угу. То есть у нее не было обложки, мы сделали вот обложку, видите, вот это все. Сколько это примерно вот... изданий вам удалось собрать вот? Ну, где-то около 1000 где-то книг. Есть, но они разные книги, есть и маленькие брошюрки, и журналы, в разном состоянии, есть, в общем, ветхие, есть более-менее нормальные, но, в общем-то, вот, есть и очень редкостные книги. У нас одна из старых книг, это где-то 17 век. Попалась нам книга. А что за книга? Ну, тоже она, как говорится, религиозным, да, религиозным содержанием, да. Вот. Вот эти вот книги, вот даем им вторую жизнь. У нас вообще идея такая, чтобы сделать не музей книг, а сделать все-таки, чтобы... Это была библиотека. Библиотека настоящая, mm-hmm. чтобы имамы могли прийти, ту какую, значит, интересную книгу, интересный абзац могли отсканировать или, значит, распечатать здесь, да, то есть, ну, как бы польза, чтобы от этого была. Бірдәмлікті күш деп юққағына халықта әйтмелер. Үз күші білән, үз үші білән күн көрген, әр неғметке сүйініп, үз ердәмінден тошламаған күшілерінің, ұлларының, қызларының болуы, үз дәрежесін, үз қадырын білген халық үшін зұр сүйініш, зұр бүләк бет ол. Тарихта кім қала? Тарихта барыбызға да орын жетмесе де, есімнер қатырдан кетсе де, бәхәссіз, һәм мәңге үлмәс эшләр тарихта кала ала бит. Насколько интересен этот проект Татарстан? Татарстан – это продолжение развития булгарской тематики, которая есть в Татарстане, которая занимает очень большое место в истории Средней Волги. А это продолжение, мы здесь даже бы не делил, мы здесь едины. Должны быть во мнениях. И помощь Татарстану должна быть вот в продвижении вот таких вещей по поводу даже вот этой... Установки таблички. Да, таблички какой-то. Это все наше. Я как бы не делю и рад, что Менцимир Шарипович в свое время, мы даже к нему ходили, когда он этот булгарский проект начинал. Я там какие-то бумаги, помню, передавал. И в дальнейшем вот как бы... Хотелось бы ли вам установить вот эту связь? Булгарское городище, Ширяево, пустить какой-то маршрут, ведь люди могли бы туристические визы смотреть, да? Конечно, я думаю, эти корабли, которые будут останавливаться в Булгаре, когда-то будут останавливаться и у нас. Когда-нибудь. Почему? Потому что у нас реконструкция, вот отсюда, наверное, не видно, если подойдем, реконструкция причальной стенки для кораблей, яхт-клуб тут намечается, и корабли здесь будут, я думаю, эшелонами подходить сюда. Кусочек набережной. Я думаю, здесь все благоустроится и будет для туристов привлекательно. Наши предки как-то жили, они как-то общались между собой, они строили города, они как-то строили какие-то коммуникации, да, между этими городами. То есть и мы могли бы точно так же, да? Конечно, мы так и делаем, в принципе. Я не вижу каких-то раздоров между
и национальному признаку, и по какому-то другому. Все, я думаю, так. Ну, хотелось бы, чтобы связь была крепче. Конечно, чтобы крепче было. Тем более по Волге, по нашей родной, я имею. Идель-Юрту Базбетиндебо. Да, Волга же это наше, как бы, общее достояние. Средняя Волга, и, да и вся Волга, это наше общее достояние, наша красавица. Мэр Маланович, да. Ну, зачем это вам? Ну, мне это интересно, и как-то это... Ну, не хочется этим заниматься, особенно когда видишь плоды. Это когда люди удивленно приходят, и они, многие не знают истории. А история — это же, это история родного края, это развитие и образование, и патриотизма, и все. Человек без корней он не может, а он должен об этих корнях знать.